Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Мәктәпләрнең яңа уку елына әзерлеген тикшерү башланды. Кабул итүнең беренче көне нәрсәләр күрсәтте, Римма Солтанова күрде. Масштаблы төзекләндерү эшләре 58-59 комплекста юллар ясыйлар, парковка урыннары булдыралар. Урынга Ләйсәнханова чыкты. Шолыда мәктәпләрнең яңа уку елына әзерлеген тикшерү башланды. Төрле тармак белгечләреннән торган комиссия биналарның һәм территорияларның санитар торышын, җылылык һәм су белән тәэмин итү системаларын, янгын куркынычсызлыгын, ашханәләр, спорт заллары, уку кабинетларының әзерлеген карый. Мәктәпләрдә бер юлы берничә эшче комиссия эшли. Барлыгы 91 белем бирү учреждениесе тикшереләчәк. Римма Солтанова дәвам итә. Һәр бер эшче комиссия көнгә 4-5 мәктәпне кабул итә. График киеренке. Бөтен нәрсәне карап өлгерер өчен кече төркемнәргә бүленеп эшлиләр. Хәзер комиссия сәламәтлеге шикле балалар өчен 89-нчы башлангыч мәктәп һәм бакча бинасын тикшерә. Биредә бөтен нәрсә сабыйларның сәламәтлеген ныгытуга юнәлтелгән булырга тиеш. Яктылык җитәме, җиһазлар укучыларның буена туры киләме, уенчыклар, сыйныфның бизәлеше, хәтта аптечкада. Если вдруг у ребенка даже носовое кровотечение откроется, обрабатывать ребенка необходимо только в медицинских перчатках. Уку йортында балалар сәламәтлегенә бернинди дә куркыныч янарга тиеш түгел. Бу иң төп таләп. Комиссия әгъзалары бар нәрсәне җентекләп тикшерә. Медицина кабинеты, азык әзерләү блоклары аерым контрольдә. Савыт-сабаның чисталыгыннан башлап, технологик җиһазларның төзеклегенә кадәр инспекторның күз уңында. Әйбәт әзерләндек. Ел сайын менә шулай әзерлибез. Чистартабыз, жуабыз, үзебезнең көч белән бөтен нәрсәне эшлибез. Бу мәктәп сөйләмендә зур кимчелекләр булган балалар өчен. Алар биредә 4 яшьтән 4-нче сыйныфка кадәр укый. Быел мәктәпкә Мәгариф министрлыгы ярдәме белән заманча логопедия җиһазлары куелачак. Быел безгә Мәгариф министрлыгы современная школа программасы буенча, проекты буенча 4 миллионга якын оборудование бирде. Аның инде менә 2,5 миллионына китерделәр. Хәзер инде аларны бер китәсе генә эшләп бетерәсе генә калды. Мәктәп 89 елда төзелгән, әлегә бер тапкырда капиталь ремонт булмаган. Әмма бина яхшы хәлдә, чиста төзек тоталар. Мәктәпне яңа уку елына әзерләүдә коллектив, ата-аналар, спонсорлар катнашкан. Шәһәр мәктәпләренең әзерлеген тикшерү атна ахырына кадәр барачак. 9 августтан 13-нә кадәр булган кимчелекләрне төзәтергә вакыт бирелә. Римма Солтанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Мәктәпләр темасын дәвам итеп, КамАЗ мәдәният сарайында мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе старт алды. Ул ел сайын оештырыла, аның барышында шәһәрдәшләр күп балалы, аз керемле гаиләләргә ярдәм итү максатыннан мәктәп өчен кирәк яраклар китерәләр. Ләйсәнханова сюжеты. Вәлиуллиннар гаиләсе өчен хәйрия чараларында катнашу матур гадәт төсен алган. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе турында ишеткәч тә игелекле гамәлгә үзелешләрен кертергә булганнар. Мы там принесли альбомы, краски, карандаши, фломастеры. Когда мой брат пошел в 1 класс, мы поняли, что собираться в школу нужно много денег. И я считаю, что каждый человек должен участвовать в этой акции. И должен помогать детям. Татарстанда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе инде 12-нче ел рәттән оештырыла. Анда теләге булган һәркем катнаша ала. Безнең лицей балалары һәм әтиәниләре гомумән ярдәмчел акцияларда бик теләп катнашалар. Һәр класс диярлек үзенең өлешен кертә. Дәфтәрләр, альбомнар, краскалар, ручкалар җыялар һәм КамАЗга китерәләр. Аннан соң инде ул әйберләрне балалар арасында тараталар. Мәктәп кирәк яракларын КамАЗ мәдәният сараенда учреждениеның эш сәгатьләрендә кабул итәләр. Чара 22 августка дәвам итәчәк. Ә инде 29 августта җыелмаларны тантаналы төстә балаларга тапшырачаклар. Ләйсәнханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шолыда йортларны капиталь төзекләндерү буенча планның 67%-тан артыгы үтәлгән. Бу хакта хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстанның төзелеш министры хәбәр итте. Бу узган елгыдан яхшы күрсәткеч, мәсәлән, 2018 елның август ахырына бу сан нибары 8%-ны тәшкил итте. Гомумән алганда республикада быел 942 йорт капиталь төзекләндереләчәк. Аларның 125-е Шолыдан. Шулай да җитешсезлекләр дә шактый күп кенә йортларда түбә ремонты, фасадларны яңарту, жилылык системаларын көйләү планнан артта калып эшләнелә. Я прошу ГИСУ совместно с Челнами. Там у них 8 крыш вообще не начато. Прошлый год у нас было по Челнам, по кровлям. Там ничего хорошего не будет в итоге.
Или пусть переносит, тогда, значит, подрядчик в черный список попадет, или пусть активно трудится. Капиталь төзекләндерү ягу сезоны башланганчы төгәлләнергә тиеш. Подрядчы оешмалар алдына шундый бурыч куела. Шул ук вакытта 3 еллык ремонт планын формалаштыру эше дә бара. Яңа тротуарлар һәм парковка урыннары 58-нче һәм 59-нче комплексларда төзекләндерү эшләре дәвам итә. Автомобиль юллары предприятиесенең подряд оешмалары күп функциялы үзәк янында эшли. Урынга Лейсен Ханова чыкты. Юл эшләре шунда ук күзгә ташлана. Балаларны гаиләләргә урнаштыруда ярдәм итү үзәге каршына вакытлы юл билгеләре куелган. Бирдә парковка урыннары ясый башлаганнар. Мәктәпләр монда, садиклар, тротуарга машиналар менеп йөрмәячәкләр. Күп функциялы үзәк каршында да эш тынып тормый. Бирдә юлны киңәйтәләр, шулай ук парковка урыннары ясыйлар. Здесь проходимость большая машина, и поэтому ширяется, чтобы было проще проезжать. Ставить машин некуда. Шәһәрдәшләр үзгәрешләргә шат, машина кую урыннары җитмәү бер комплекс өчен генә түгел, бөтен чаллы өчен зур проблема диялар. Машина куярга урыннар күбрәк булсын. Син иң теләгебез шул. Машина, потому что ни кирип булмай, ни чыгып булмай, скорый помощь кысылып йөри әзрәк, а пожарныйларга монда Алла сакласын, күтәрерлек юл юк. Академик Королев урамында 59-05 йорты каршында да парковка урыннары планлаштырыла. Әзерлек эшләре башланган инде, тротуарда яңара. Моңа кадәр бу урында плиталардан ясалган җәяүле юлы булган. Хәзер тротуарны заманча итеп ясаячаклар. Эшләрнең шактый өлешен башкарырга да өлгергәннәр инде. Лейсен Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда торбаларны сынау, ягъни опрессовканың вакыты үзгәртелде. Бу процессның 4-нче йомгаклау этабы 6 августтан башланырга тиеш иде. Ярчалы җылылык шелтәрләре компаниясе тарафыннан аны 13 августка күчерү турында карар кабул ителде. Опрессовка 27 августка кадәр дәвам итәчәк. Чаллыда күчмә кабул итү пунктлары эше дәвам итә. Хезмәткәрләр урыннарга чыгып шәһәрдәшләрдән сораулар һәм тәкъдимнәр кабул итәләр. Моның өчен алдан язылу соралмый. Беренчеләрдән булып хезмәткәрләргә өлкән яшьтәге шәһәрдәш күпләрне борчыган проблемалар турында җиткерде. Ишек алларында юллар тар булу, машиналарны тротуарларга кую мәсьәләсе. Мобиль җәмәгать пункты шәһәрдәшләр арасында шактый популяр. Темалар төрле менә пенсионерлар, особенно пенсионерлар үзләренең субсидияларын югалту, транспортка льготаларын югалту турында бара. ЖКХ буенча вопрослар, ремонт, капитальный ремонт интересует инде аларны. Күчмә кабул итү пунктлары Чаллыда 24 июльдән эшли. Бу вакыт эчендә 40лап наказ, 50дән артык сорау кабул ителгән. У нас 6 мобильных приемных в Республике Татарстан, и практически все сельские поселения будут охвачены, то есть по республике. Халыкны кабул итү өчен башка партияләрдә алып бара. КПРФ вәкилләре белән 30-24 адресы буенча иртәнге 9дан көндезге 3-кә кадәр очрашырга мөмкин. ЛДПР вәкилләре 46-10 В адресы буенча иртәнге 8дән кичке 5-кә кадәр кабул итә. Лейсен Ханова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Теперь интернет 100 мегабит в секунду и 160 ТВ-каналов доступны за 395 рублей в месяц. Читайте полезные статьи, смотрите увлекательные фильмы и сериалы, слушайте любимую музыку, учитесь новому и меняйте мир. Таттелеком. Интернет твоих талантов.